Дамир Мәүләвич, сез ничек уйлыйсыз менә бу профессор Балановскаяның мәкаләсенә карата? Ул анда татарларны килеп чыгышы буенча төрле халыклардан дип белдерә. Билгеле, бу проектның килеп чыгуы сәяси вазгыятькә дә бәйле һәм аның сәяси сәбәпләре дә бар. Чынлыкта шушы мәкаләдән күренә, мәкалә аерым рәвештә басылды Мәскәү университеты журналында. Татарлар этник яктан бер халык түгел икән дигән нәтиҗә килеп чыга. Шушы мәкалә артыннан барсаң. Әмма эш шунда ки, бу Этнос белән, халыкның барлыкка килүе белән генетик материаллар арасында бик зур аерма, чынлыкта. Чөнки генетика ул бәйле биологик барлыкка килүгә, ә этнос ул күбрәк мәдәни, сәяси һәм тел ягыннан булган берләшмә. Һәм алар вакытлары ягыннан да бик нык аерылалар бу ике процесс. Менә мин мисал өчен әйтеп китә алам, үземнең генны тикшереп караганым бар. Минем борынгы бабам яшәгән моннан 35 мең ел элек. Һәм минем генетик иң якын туганнар финикийлеләр, Крит утравында яшәүчеләр, чеченнар, ингушлар, Бактрия халкы һәм Индиядәге Кшатриялар һәм брахманнар ике югары каста катлам вәкилләре. Ягъни боларның татар милләтенә, татар халкына ни катнашлары бар дигән сорау туа. Һәм бу сорау бик урынлы, чөнки сүз бара бик борынгы заманнарда булган биологик процесслар турында. Менә кызганычка каршы Балановский һәм аның төркеме Болар генетик тикшерүләр алып баручылар. Алар бу якны ассызыклап бирмиләр, ә бер сенсация ясарга уйлыйлар генетик материалларны тикшерү нәтиҗәсендә. Чынлыкта аның башка авыр яклары да бар. Мәсәлән, бу алар эшләгән бит тикшерү ул Y хромосом нигезендә эшләнгән тикшерү. Ягъни моннан билгеле була кешенең ир нәселеннән булган токымнары гына. Чөнки Y хромосом ул ирләргә генә тапшырыла. Ягъни, әгәр дә татар халкы торса ирләрдән генә, ул вакытта без әйтә алар идек, менә шундый нәтиҗә килеп чыга дип. Бәхеткә каршы, безнең ярты халык хатын-кызлар. Һәм хатын-кызларның геннарын алай тикшереп булмый, әмма башка ысуллар бар. Мәсәлән, бар Аутосома дигән тикшерү ысулы. Аутосома юнәлешендә тикшерәләр. Ну, аутосома йогынты ясый кешенең күз күзенең төсләренә, чәчнең төзенә, төсенә һәм башкаларга. Анда хатын-кызның йогынтысы да бар ул әйбердә. Менә аутосома ягыннан тикшергәндә татарлар бик тә бердәм халык. Чөнки безнең аутосома бөтен халыкта бер төсле чынлыкта. Шуңа күрә ул нинди ракурстан карыйсың, ягъни сәяси яктан сиңа ничек карарга кушсалар, шулай карарга була бу биологик материалга. Әмма мин әйтмәс идем, бу биологик материалларның бөтенләй әһәмияте юк дип. Бар. Чөнки кайбер нәрсәләрне аннан чамаларга була. Ләкин беренче чиратта бик ерак булмаган заманнарны. Мәсәлән, Европада булган генетик тикшерүләр күбрәк юнәлдерелгән Төрле затлы төркемнәрнең, мәсәлән, анда лордларның һәм бәясә бик бай кешеләрнең моннан 300 ел элек, 500 ел элек бабалары кем булган, алар кем белән туганнар, күбрәк шул тирәдә тикшерүләр алып барыла. Һәм шуннан гына теге нык нәтиҗә ясарга була. Ә инде түбәнгәрәк төшә башласаң, анда бөтенләй башка нәрсәләр килеп чыга. Шуның өстенә бу тикшерүләрне алып барган вакытта бик белергә кирәк, зур халыклар нинди төркемнәргә бүленәләр. Мәсәлән, Балановскийлар алар тырышканнар шундый төркемнәрне эләктерергә. Анда Кырым татарлары бүлеп бирелгән, Себер татарлары, Идел буе татарлары. Ләкин чынлыкта анда тарихны да бик яхшы белмәсәң, нәтиҗә бик ялгыш булып чыгарга мөмкин. Чөнки мин әйткәнчә, ул биологик масса бер әйбер, ә этник процесслар бөтенләй икенче нәрсә дип. Мәсәлән, Балановскийларның тикшерүләреннән ачык күренә, татарлар составында, алар әйтүе буенча, Үзәк Азиядән чыккан төркемнәр бик аз. Ләкин башта бит сорау куярга кирәк үз каршыңда, кемнәр ул Үзәк Азиядән чыгучылар? Билгеле, беренче чиратта мондыйлар нишләптер күз алдына тоталар монголларны. Ләкин татарлар арасында монголлар кергәнме соң? Менә, мәсәлән, мин ул өлкәдә белгеч буларак әйтә алам, чынлыкта татарлар өчен әһәмият булган, әһәмиятлерәк булган Монгол татарлар дигән төркемдә монголлар түгел, ә татарлар дигән өлеше. Чөнки монголлар яулап алу эшләрен башлап җибәргәч, беренче чиратта очрашалар борынгы татарлар белән. Алар күп санлы булган һәм кайбер чыганакларда язылганча Чыңгыз хан аларны үтереп бетергән дип дигән язмалар чынлыкта дөреслеккә туры килмиләр. Татарларның алты дәүләтләре булган Чыңгыз хан яулап ала башлаганчы һәм аларның күп өлешләре инде Чыңгыз хан яулары алдыннан Үзәк Азиядә түгел, ә Көнбатыш Себердә Иртыш буйларында һәм аннан соң Казахстан далаларында яшәгәннәр. Аларның исемнәре тарихта билгеле булган кимаклар. Кимакларның бөтен элитасы, ханнар да татарлар булганнар. Һәм иң кызыгы шунда ки, бу төркемнәр соңыннан бик нык элемтәгә кергәннәр Хорезм шаһлар дәүләте белән. Бу дәүләтнең бит үзәге Хорезмда, Үргәнечтә. Һәм Хорезм шаһлар дәүләте монголлар яулап алу алдыннан шушы Урта Азиядә иң көчле дәүләт булган. Һәм аларның бөтен элитасы, бу Хорезм шаһларының хатыннары, якыннары, гвардиясе, барысы да кимаклардан торган. Ә кимаклар шул ук татарлар чынлыкта. Менә монголлар яулап алу дәверендә беренче чиратта Чыңгыз ханның улы Джучи ул өлкәдә хәрәкәт иткән. Бу төркемнәр барысы да шушы татар-монголлар составына кергәннәр дә, шуннан килеп чыккан чынлыкта татар-монгол дигән исем. Ә бу кимаклар һәм борынгы татарлар, монголларга бер катнашлары да юк, алар төркиләр. Һәм төркиләр генә түгел, алар шактый көнбатышта яшәгән төрки булганнар. Шуңа күрә менә кайбер монгол чыганакларында татарны икегә бүлеп йөрү. Кара татар, монголларга карый, ак татар дигән исемнәр бар. Монголларны кайвакытта кыргый татар дип тә йөрткәннәр. Чөнки теге ак татарлар, ягъни чын татарлар, алар чынлыкта күпкә цивилизациялерәк булганнар. Менә шуңа күрә теге татар эчендә монголны эзләү, ул чынлыкта ялгыш юлдан китү дигән сүз. Безнең состав монголлар бар, әмма алар чынлап та менә Балановский хезмәтләре күрсәтә, күп санлы булмаганнар. Аннан соң икенче ягы да бар, менә кемне монгол дип атарга? Шундый тарихи мәгълүматлар бар. Кытайлар гомумән монголларны бик иләк астыннан гына чыгарып күрсәтәләр. Хәтта Чыңгыз ханның үзен дә кайбер чыганакларда монгол дип атамыйлар. Һәм аның сәбәпләре бар. Чөнки Чыңгыз ханның әгәр дә шәҗәрәсен тикшерсәң, анда иң борынгы заманнан Чыңгыз хан заманына кадәр берничә төркинең хатын-кызлар ягыннан төркиләр килеп кушылганы шунда ук күренә. Димәк, Чыңгыз хан үзе дә саф монгол булмаган. Аннан соң монгол дигән исем ул соңыннан гына ябышкан. Чөнки Чыңгыз ханның империясендә чынлыкта монголлар түгел, ә төп урынны төркиләр алып торганнар. Бу төркиләр бердәген теге Үзәк Азиядә формалашкан төркемнәр түгел, алар арасында хәтта индо-арийлар төркемнәре дә булганнар, мәсәлән, Уйшын кабиләсе. Шундый төркемнәр анда бик күп. Алар беренчедән европалыларга якын булганнар, антропологик яктан һәм генетик яктан да дип уйлыйм. Аннан соң алар төс кыяфәт белән дә монголлардан нык кына аерылганнар. Менә бу әйберләрне исәпкә алмыйча, әгәр дә генетик тикшерү үткәрсәң, ул вакытта бик тә ялгыш нәтиҗәләргә килергә мөмкин. Мин уйлыйм, бу өлкәдә безгә дә алга таба үзебезгә дә нык кына эшләргә туры киләчәк. Чөнки китерелгән генетик мәгълүматлар чынлыкта кызганычка каршы татарлар буенча әле күп санлы түгел. Бездә фундаменталь тикшерүләр әле башланды гына. Аны Казанда федераль университетта белән хәзер шөгыльләнә бер төркем галимнәр. Шуңа күрә без әле теге бик күпертеп, бөтен нәрсә дә инде билгеле, бөтен нәрсә дә расланды дип әйтә алмыйбыз. Әле бу эшнең башы гына. Һәм мин уйлыйм, алга таба мәгълүмат җыелган саен бу генетик материалларга трактовка нык үзгәрәчәк чынлыкта. Бу искечә калмаячак. Аны шуңа күрә сенсация ясау юнәлешендә түгел, ә тикшерүләрне ныгыту юнәлешендә алып барырга кирәк. Без алга таба шундыйрак фикердә торабыз. Татарстанда тарих институты каршында бәлки бер зур сөйләшү дә үткәрергә кирәк. Аның беренче менә карарга кирәк методик ягын, ягъни этнос белән генетик материаллар арасында нинди элемтәләр бар. Турыдан-туры халыкны барлыкка китерүен генетик материалдан чыгарып буламы? Шул сорауга җавап бирергә кирәк. Икенчедән, генетик материалларның үзенең җыю методикасы дөрес корылганмы, әллә ул дөрес корылмаганмы? Шул сорауларга җавап биргәннән соң гына без төплерәк нәтиҗәгә килергә мөмкинбез. Кызганыч ки, бу мин галимнәрне болай ихтирам итәм, генетика белән шөгыльләнүчеләрне, әмма алар вакытыннан алда сикереп чыктылар һәм шушы нәтиҗәләрне ясап куйдылар. Бәхетсезлеккә каршы, алар алардан сәяси бер караш кына килеп чыга. Теге татар бердәм булмаган, алар төптән төрле халыклардан торганнар, шуңа күрә бернинди дә уртак татар халкы булмаган элекке заманда дигән карашта торалар. Но моның өчен мондый нәтиҗәне ясау өчен генетик материаллар гына җитәрлек түгел. Чөнки тарихи чыганаклар бар, тулып ята. Тарихи чыганаклар нәтиҗәсендә без шуны күрәбез, татар дигән халык электән булган, ә инде Урта гасыр чорында, Алтын Урда чорында аның турында бөтен күрше халыклар язганнар. Европа чыганаклары, гарәп чыганаклары, фарсы чыганаклары Алтын Урда халкын татар дип атыйлар. Һәм ул бит юкка гына бирелгән исем түгел, аның эчендә татар булган һәм соңыннан безгә билгеле булган татарлар шул эшлектән килеп чыкканнар да. Әгәр дә ул татар булмаса, без татар дип йөрмәс идек тә һәм безгә андый исем бирелмәгән дә булыр иде. Ул бит татар ханлыкларындагы билгеле булган татарлар шул Алтын Урда эчендәге татарлардан формалашканнар. Аның кабилә составларыннан, тарихына караган вакытта бу бик ачык күренә. Минем үзем дә өлкәдә эшләгәнем бар, шуңа күрә мин бу нәтиҗәне тарихи яктан расланган дип саныйм. Менә билгеле, теге Россиядә бар ул шундый, без аны беренче тапкыр күрмәдек бит инде. Теге халыкны исәпкә алган вакытта татарны таркатырга тырышу. Бу да шуңа ошаган бер нәрсә китереп чыгара чынлыкта, нәтиҗәсе шул була аның. Но бу очракта, билгеле, Татарстанда яшәгән галимнәр генетик материалларын да өйрәнеп, бу алдагы бурычларның берсе, бу шушындый карашларга без җавап бирергә тиешбез нык кына. Аны эшләп була, һәм ул мөмкин нәрсә, һәм фәнни күзлектән, мин уйлыйм, без бу карашларга каршы тора алабыз чынлыкта. Аны мин теге татарның формалашу буенча, этногенезы буенча нык кына эшләгән галим буларак әйтә алам. Бу карашларда дөреслек чынлыкта бик аз күләмдә генә күзәтелә. Аны ныклап алга таба мәсьәләләрне куйсак, ул чынлап чәлпәрәмә киләчәк бу карашлар. Һәм менә соңгы әйбер әйтергә уйлыйм мин шуны. Ул бер халыкка да исем болай теге күктән алып бирелми, аның сәбәпләре була. Менә безнең татар дигән исемебез ул тарихта бик билгеле исем һәм безнең бабаларга бик күп заманнардан бирле ябышкан. Һәм аның теге аңлатуга килсәк, күп яктан аңлатып була ничек килеп чыкканлыгы. Кая вакытта әйтәләр, аны кытайлылар биргәннәр, шуннан гына киткән дип. Бер дә алай түгел. Кытайлылар биргәнче үк татар дигән төркем яшәгән һәм ул күп санлы төркем булган. Аны төрле тарихи чыганаклардан күреп була. Шуңа күрә шул килеш ул төркемнәр үскәннәр, билгеле төрле җирле компонентлар да үз өсләренә алганнар. Мәсәлән, мин этнограф буларак әйтә алам, әгәр дә сез Казан татарларына карасагыз, Казан татарларының Арчадан әгәр дә көнчыгышка хәрәкәт итсәгез, электричкага утырып, көнчыгышка киткән саен сез Казан татарлары арасында менә миңа ошаган ак чәчле һәм зәңгәр күзлеләрне күбрәк күрәсез. Арчага кадәр күбрәк кара төслеләр төшә баралар поезддан, ә теге якка җирән һәм ак тәнлеләр күбәя башлый. Чөнки күршедәге фин халыклары шундыйлар бездә. Алар билгеле кереп киткәннәр монда безнең составка. Ул һәрбер зур халыкта шундый төркемнәр бар. Субстрат төркемнәр, яисә этник компонент булган төркемнәр. Аның бернинди начар ягы да юк, чөнки алар бу процесслар күптән булганнар, ул табигый рәвештә барган этник процесслар. Шуңа күрә ул теге башка төркемнәр керү ул татарның сыйфатын начар якка үзгәртми. Бу фәкать тик шушы биологик һәм этник процессларның бер күрсәткече генә. Мин шуңа күрә уйлыйм, һәрбер зур халык буларак, татарлар хәзер дөньяда ким дигәндә 10-11 миллион кеше. Шуңа күрә без бик таралып урнашкан халык буларак, билгеле җирле компонентларны үз эчебезгә алганбыз. Ул күбрәк булган урта гасыр чорындагы процесслар. Һәм без аны генетик яктан ул әйберләрне күрәбез. Аны танырга кирәк һәм халыкка, һәм галимнәргә аны яхшылап аңлатырга кирәк ул әйберләрне. Ул вакытта бернинди проблема да булмый татар халкының барлыкка килү һәм үсеше буенча. Мин уйлыйм, безне берләштереп торучы ул тел, милли аң, безнең мәдәниятебез һәм шушы компонентлар яшәгән вакытта безне бернинди генетиклар да тарката алмаячак. Без бердәм милләт һәм бердәм халык булып тудык һәм шул килеш яшәячәкбез алга таба да. Болай җыеп әйткәндә, мәсәлән, Себер, Урта Идел һәм Кырым халыклары, алар чыгышлары буенча туганмы соң? Һичшиксез туган. Менә әгәр дә Балановскийның үз материалларын карасаң да, мәсәлән, анда шундый урын бар, Искер Тобол төркеме дигән. Искер Тобол төркемен ул ачык күрсәтә, генетик яктан Идел буе татарларына ошаган. Туганлык бар. Ә кем соң ул Искер Тобол төркеме? Ул Себер татарларының төп өлеше чынлыкта. Димәк, Себер татарларының ядрәсе булган төп өлеше, шунда ук башкала булган Себер татарларының шунда ук төп төркем яшәгән, алар безнең белән туганнар. Һәм аны тарихи мәгълүматлар нигезендә исбат итәргә була. Бер генә мисал китерәм. Мәсәлән, Иске Казан турындагы легендаларны караган вакытта, Иске Казанга нигез салган Алтынбәк һәм Алимбәк бергә яшәгәннән соң, бер вакыт, никадәр вакыттан соң Алимбәк күчеп китә анда әйтелгән Себер турага. Ә бу нәрсә дигән сүз? Болгар вилаятеннән бер өлеш халык күчеп киткән Көнбатыш Себергә дигән сүз. Һәм аны башка тарихи чыганаклар нигезендә дә исбат итәргә була. Һәм соңыннан менә Себердә хөкем иткән Шибанилар Казан ханлыгында утырып торалар берникадәр вакыт тәхеттә һәм ике арада контактлар да була. Ул юкка гына түгел, элеккеге иске элемтәләр бар. Ул әле Болгар Алтын Урдага кадәр яшәгән Болгар дәүләте белән дә бәйле әйберләр. Чөнки угор дигән төркемнәр монда теге якта да иштәк дип йөртәбез инде аларны төркичә, алар теге якта да бу якта да хәрәкәт иткәннәр. Ә Кырым белән ерак барырга кирәк түгел. Кырымда Кырым татарларының үзәген тәшкил иткән дүрт кабилә бар. Ширин, Барын, Аргын, Кыпчак. Болар Туктамыш хан заманыннан калган, Туктамыш ханның үзенең шәхси семьясына буйсынган гвардиясенең вәкилләре. Карачәбәкләр ханны властька күтәрүчеләр шулар арасыннан чыккан. Ә шул ук төркемнәр Казанда да яшәгәннәр. Аларның исемнәре билгеле, Касыйм ханлыгында шул төркемнәр яшәгәннәр. Алар бит теге аерым бәкләрдә генә тормаганнар, аларның булган дружиналары, үз тирәсендә булган хәрбиләр, күп санда гына булганнар алар. Мин уйлыйм, Казан ханлыгында бер 10 мең тәшкил иткәннәр шул, шул төркемнәр. Болар гомумән уртак шушы өч төркемгә дә. Аннан соң Кырым татарлары берничек тә аерым була алмый, чөнки әле 15 гасыр башларында да Кырым татарлары тарихи мәгълүматлар буенча җәй көне Идел буенда яшәгәннәр. Аларның менә хәзерге Саратов янындагы Укек шәһәрчеге янында җирләре шунда булган. Алар фәкать тик 16 гасыр уртасында гына теге җиргә утыртылып, Кырымда күчмә тормышлары беткәннән соң гына алар Кырым утравы эчендә калган, ярым утрау эчендә калганнар. Ә аңарчы алар гел чыгып йөргәннәр. Шуңа күрә безнең состав бер булмыйча берничек тә булдыра алмый. Ул безнең уртаклыклар да бар. Билгеле, Кырым татарларында җирле компонентлар да бар. Аны без таныйбыз һәм менә генетиклардан тапканнар ул әйберләрне, чөнки Кырым ярымутравында булган татарлар килгәнче булган төркемнәр шунда калганнар һәм шактый Кырым татарлары эченә кереп киткәннәр. Бу тарихи яктан билгеле нәрсә, чөнки, мәсәлән, Кырым татарларының көньякта яшәгән төркемнәрен татарча йөртәләр тат, тат дип. Тат нәрсә дигән сүз? Төркичә ул башка, чужой дигән сүз, башка, башка төркемнәр. Ягъни болар татар булмаганнар башта. Аннан соң татарлашып, Кырым татарлары эченә кереп киткән төркемнәр. Һәм шуңа күрә ул, мин әйттем бит инде, бөтен зур этнос эчендә җирле төркемнәр яшәп киләләр. Шунда калып, алар шунда эриләр һәм башка мәдәният эченә кереп, шушы халыкны формалаштыруда катнашалар. Татарлар ул яктан уникаль түгел, башка халыкларга, зур халыкларга бик ошаганнар. Алай булгач, ничек килеп чыга соң инде, барыбер монда ниндидер аерым элементлардан чыгып нәтиҗә ясалганмы соң? Нишләп шундый нәтиҗә ясалган, бу татарлар ят, бер-берсе белән тугандаш түгел дип? Нәтиҗәнең методологик яктан төп ялгышы нәрсәдә? Алар генетик материаллардан турыдан-туры китереп чыгарга тырышалар этносны. Мөмкин әйбер түгел. Генетик материал фәкать тик бирә биологик масса турында гына мәгълүмат. Биологик яктан караганда аларның фикерләре дөрес. Әмма халык биологик массадан оешмый. Халыкны оештыручы әйбер, мин әйттем, тел, мәдәният һәм сәяси һәм социаль процесслар. Ә бу, бу әйберләргә бернинди анализ да юк бу материалларда. Чөнки генетик яктан аңа анализ ясап та булмый. Бу ике яссылыктагы әйбер. Аларны кушкан кешеләр ялгыш фикердә китә, фикергә кереп китәләр. Һәм аның тагы бер куркыныч ягы бар. Генетик тикшерүләр белән билгеле булганча, бик нык шөгыльләнгәннәр фашистик Германиядә. Яһүдләрне һәм немецларны аеру өчен. Ягъни арий расасыннан булган немецлар яхшырак булып чыга, башка расадан булган яһүдләргә карата. Менә мин уйлыйм, әгәр дә генетик материаллар белән бик нык шөгыльләнсәң һәм шул өлкәдә генә хәрәкәт итсәң, гомумән, фашистик идеология килергә мөмкин. Инде менә бу Балановскийлар бастырган әйбердә шуның кайбер чалымнары бар. Чөнки алар бер яклы гына фикер йөртергә тырышалар, башка әйберләрне төшереп калдырып. Һәм мин уйлыйм, бу юнәлештә хәрәкәт итүчеләрне без нык тәнкыйть итәргә тиешбез фәнни күзлектән. Ул ялгыш юл һәм аның фәнни кыйммәте бик чикләнгән андый, андый карашларның. Барыбер бер сорау биреп чыга алмыйм. Менә, мәсәлән, өч туганнар һәм алар чыгышлары буенча туган түгел икән, без аларны бер гаиләдә яшәсәләр дә туганнар дип әйтә алабызмы, әгәр аларның чыгышлары. Кайсы яктан карыйсың бит. Мәсәлән, әгәр дә генетик яктан синең әтиләрегез бер икән, ул вакытта сез аерылсагыз да, аны бит ничек карыйсың? Әйтә, X хромосома нигезендә алар аерма да, аерым да булырга мөмкиннәр, я бер булырга мөмкиннәр. Башка яктан аерылырга мөмкиннәр. Монда бит мин әйттем, әни ягыннан һәм әти ягыннан туганлык ул төрле-төрле юнәлешкә илтергә мөмкин. Шуңа күрә шикләнгән методика ягыннан караган вакытта, болар әгәр әтиләре бер икән, болар бер тамырдан булып чыгалар. Әгәр дә, мәсәлән, болар төрле әнидән туганнар, яисә әниләрнең төрле тармаклары бар икән, төрле җирдән килгән, ул вакытта алар теге бер семьяда яшәгәч туган балалар, ә генетик яктан туган булмаска да мөмкиннәр, генетик яктан гына. Ничек карыйсың бит мәсьәләгә? Юк, шулай барыбер дә моннан ниндидер нәтиҗә чыгарып буладыр бит инде, шундый аермалык дип торганнан гына барлыкка килмәгән. Юк, менә мин әйттем бит, генетик нәтиҗә чыгарырга мөмкин. Һәм менә генетик материаллар нигезендә бу Балановскийлар төркеменең эш нәтиҗәсен хупларга кирәк. Монда генетик материал бар. Ләкин генетик материалдан чыгып югарырак дәрәҗәгә күтәрелеп берәр идея формалаштыру, бусы башка әйбер. Монда инде ялгышлар китә. Чөнки алар үз материалларын бирмәгән нәтиҗәләрен дә чыгарырга тырышалар. Бернинди андый чыгарып булмый. Биологик масса белән, мин әйттем, этнос икесе ике әйбер. Ә сез ничек уйлыйсыз, менә моңа как безнең бит инде Казан дәүләт университеты нинди тикшерүләр алып бара, аның нәтиҗәләре бар билгелеме берәр? Әле бик күзгә бәрелерлек нәтиҗәләре юк, чөнки эшләр төгәлләнмәгән. Дөресен әйткән вакытта, менә ул генетиканы теге ныклап өйрәнү өчен шактый зур масса кешене өйрәнергә кирәк. Ул кыйммәтле генә эш. Аны башкарып чыгу өчен зур гына акчалар таләп ителә. Ну, федераль университетка андый акчалар бирелгән иде. Мин уйлыйм, якын арада бәлки ниндидер беренче нәтиҗәләр килеп чыгар. Ул вакытта без ныграк та нәтиҗәләрне күрербез. Теге фәнни яктан аның нигезе күпкә киңрәк булырга тиеш. Әгәр дә шушы төркем белән чагыштырган, чагыштырган вакытта башка нәтиҗәләр ясау өчен. Андый нәтиҗәләр иртәме соңмы булыр, чөнки бу федераль университетта башкарылган эшләрдән тыш, хәзер татарлар арасында кешеләр күбәйде, һәрберсе үзенең генын үзе тикшертә хәзер. Андый мөмкинлек бар, чөнки Россиядә, бигрәк тә Америкада акча алып эшли торган лабораторияләр күп. Мин үзем дә үземнең генны Америкада тикшерттем. Шуңа күрә ул яктан, әгәр дә шундый шәхесләр күбәйсә, безнең теге материаль нигез ныгыячак нәтиҗәләр ясау өчен. Но бу иртәгә була торган эшләр генә әле. Хәзер андый без әйтә алмыйбыз, без бөтен эшләр төгәлләнде һәм шуны нәтиҗә чыгарабыз дип. Бу Балановскийларның нәтиҗәсе ул беренче этапта гына эшләнгән нәтиҗәләр. Шулай дип карарга кирәк. Без менә шулай итеп тикшерсәк, ниндидер көтелмәгән нәтиҗә килеп чыгарга мөмкинме, ничек уйлыйсыз? Ну, сенсацияләр булуы мөмкин. Мәсәлән, минем үземнең геным ул 2 Ж А дигән төркемнеке, гаплогруппа шундый. Ул татарлар арасында сирәк очрый торган гаплогруппа. Димәк, килеп чыгарга мөмкин шундый уникаль юнәлешләр, алар киң даирәдә таралмаганнар, сирәк таралганнар һәм ул таләп итә аңлатуны, каян килеп чыгарга мөмкин мондый генетик материал. Әмма ул, әйтәм бит, ул этноска кагылмый, ә шушы генетик тикшерүләр генә. Кызыклы әйберләр бар. Мәсәлән, мин шуны әйтә алам, минем бер аспирантым Мәгъсүм Акчурин аның белән шөгыльләнә. Чөнки ул Иделнең уң ягындагы татар морзаларын һәм князьләрен өйрәнә, аларның тарихын. Кайвакытта шәҗәрәләр белән турыдан-туры тоташтырып булмый. Әмма ул генетик материалын табып эшли һәм шәҗәрә эшли алмаган әйберне тоташтырып куеп була. Чөнки бу шушы кыска вакыт эчендә генә эшләнгән нәрсәләр. Әйтик, 500 ел анда 600 ел тоташтырып була, затлы татарларның тамырларын табып була. Хәзер без әйтә алабыз, мәсәлән, безнең мишәрләр зонасында 5-6 гына затлы семья бар. Генетик яктан да бу раслана. Бу кызык нәтиҗә чынлыкта. Ә кайда алар, алайса күбрәк, морзалар? Морзалар мишәрләр арасында күбрәк. Аның сәбәпләре бар, ничек шулай икәнлеге. Мәсәлән, минем үзем дә тикшереп караганым бар. 16 йөзнең уртасында сугышлар беткәч, инде Казан ханлыгы кушылганнан соң, Казан татарлар арасында йомышлы татарлар фәкать тик 7% кына сакланган. Тәшкил иткәннәр гомуми массага карата. Мишәрләр арасында 25 проценты затлы татарлар булганнар. Чөнки Казан ханлыгын алган вакытта татар феодаллары сугышларда бик ныклап үләләр. Бик каты сугышлар була һәм алар кырылып бетәләр шунда. Бездә әз сакланган. Шуңа күрә мишәрләр арасында чынлыкта Урта Азия, Ерак Азиядән чыккан, Үзәк Азиядән чыккан төркемнәр һәм монголларга ошаган төркемнәр мишәрләр арасында күбрәк Казан татарларына караганда. Бу шулай ук тарихи факт һәм син аны әгәр дә белмәсәң, ялгыш нәтиҗә ясарга мөмкинсең. Чөнки бездә дә шул төркемнәр булганнар, үлеп беткәннәр, аларның токымнары калмаган. Менә шул яктан да тикшерергә кирәк мәсьәләләрне. Ну, үзенә күрә бу катлаулы, теге мин әйттем бит, методологиясен дә карарга кирәк, генетик генетик тикшерүләр ясаган вакытта бөтен яктан карарга кирәк. Юк, мин теге этнос белән чыгышны аңладым, ләкин барыбер дә, мәсәлән, шуны аңлатып китсәгез иде. Мәсәлән, мин гаиләне китердем бит мисал итеп сезгә. Бер гаиләдә, мәсәлән, ал балалар чыгышлары белән төрле, Шулай булып чыгамы? Шушындый мисалны китерергә буламы? Мәсәлән, аларның чыгышлары төрле, ләкин алар теге бер семьяда яшәгәч, бер гаилә итеп кабул ителәләр. Бу да шулаймы? Бер дәүләттә яшәгәч, чыгышлары төрле, әмма бер дәүләттә яшәгәч. Билгеле, билгеле. Ну, мин әйттем бит, ул теге дәүләт ул гаиләгә караганда зуррак, масштаблы әйбер бит инде, күренеш. Шуңа күрә бу дәүләт эчендә бит инде, әгәр дә ул нормаль дәүләт булса, анда бер дәүләт теле була, анда бер мәдәният хәрәкәт итә, төп мәдәният буларак. Шуңа күрә аның эчендә яшәгән кешеләр бер-берсен саныйлар. Шушы мәдәният эчендә яшәүчеләр, димәк, алар бер этнос булып чыгалар. Билгеле, биологик яктан алар төрле-төрле. Менә мин бер мисал гына китерәм. Башкортстан антропологларының тикшерүләре бар. Башкортстанда башкортлар арасында төньяк башкортлары турында сүз бара. Шундый кызык нәрсә күзәтелә. Хатын-кызлар фин-угор халыкларына якынрак антропология ягыннан. Ирләр күбрәк якын көнчыгышта булган төркемнәргә. Һәм башкорт галимнәре моны аңлатырга тырыштылар. Ни өчен шулай? Һәм бик кызык кына шундый гипотеза да бар. Күчмә тормыш алып барган төркемнәр җәй көне килгәннәр монда күчеп. Башкортстанның төньяк урынына анда кыш көне күчеп йөреп булмый, җәй көне генә яшәргә мөмкин. Һәм шунда җирле хатын-кызлар белән элемтәгә кергәннәр. Аларның хатыннары калган булган булырга мөмкин, еш кына башка урында тагын. Шуннан килеп чыккан ике төрле генетик тамырлы төркем. Хәлбуки сүз бара бер үк башкорт турында. Менә шундый факторлар бар, алар бик күп төрле, шуңа күрә шуларны исәпкә алмыйча, ялгыш нәтиҗәгә килергә мөмкинсең. Һәм шуңа күрә монда теге гаиләне мисал итеп китерергә була, әмма теге ул зур дәүләт һәм халык турында сүз барганда да башка бик күп факторлар да бар. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу мәкаләнең нинди дә булса нәтиҗәсе булачакмы? Бу мәкаләнең бер уңай ягы бар. Татар галимнәренә бу өлкәдә ныграк эшләргә кирәк дигән нәтиҗә килеп чыга шуннан. Һәм без аның белән шөгыльләнербез дип уйлыйм мин. Һәрхәлдә тарихчылар бу мәкаләләргә бәя бирерләр. Әгәр дә без исән булсак, бәлки яз көне үк Казанда булган бер фәнни форумда без бу мәсьәләне күтәреп чыгарбыз һәм анда тикшереп үзебезнең фикерләрне әйтербез дип уйлыйм мин. Безгә бу эшләр белән шөгыльләнгән вакытта шулай ук карарга мөмкин күрше халыкларның эшләренә дә. Мәсәлән, миңа мәгълүм, генетик тикшерүләр нык кына бара Казахстанда. Казахлар шөгыльләнәләр, хәтта аерым кабиләләрен тикшерү белән дә. Һәм анда безнең өчен шулай кызыклы материаллар килеп чыга аның өстендә эшләгәндә. Төрки халыклар шулай ук бер-берсе белән тугандыр. Нәтиҗәләр ни? Ну, туганлык та бар, аерымлык та бар. Менә мин, мәсәлән, бер генә мисал китерәм. Без күптән түгел генә үзебезнең каналлардан алып кайттык Эчке Монголиядән, бу Кытайдагы Эчке Монголия. Анда сакланган 400 кешелек татар кабиләсенең калдыгы. Алар инде монголлашкан, ләкин болар үзләрен татар дип саныйлар һәм борынгыдан татар, татар булганнар. Шунда без без 5 кешенең алып кайттык генетик материалын, аңар анализ ясадык американнар ярдәме белән һәм без аны бастырып чыгардык. Шуннан күренә, мәсәлән, борынгы татарлар, аларның калдыклары, туганнар, менә бу Тобол татарлары, буй татарларына туган, якын. Мишәрләрнең йомышлы төрк, йомышлы мишәрләр арасында аларның тамырлары бар. Һәм казаклар составында булган Найман кабиләсенә туганнар. Һәм шулай ук гуннарга туган булып чыга генетик материаллар нигезендә. Бу бик кызыклы нәтиҗәләр һәм аңар фәнни яктан трактовка бирергә була. Менә шундый әйберләрне дә кушып китерергә кирәк була хәзер безгә эшләрне эшләгән вакытта. Сез ничек уйлыйсыз, татар телен саклар өчен нишләргә кирәк? Татар телен саклау өчен армый-талмый көне-төне эшләргә кирәк. Һәм Татарстан эчендә сәясәтне үзгәртергә кирәк, тел сәясәтен. Һәм шул өлкәдә бик нык шөгыльләнергә кирәк мәгариф системасы белән. Кызганычка каршы, татар мәктәпләренең ябылу сәбәпләренең берсе укытуның сыйфаты түбән булуда. Гомуми, гомумән укытуны. Мәсәлән, минем улым бетерде төрек-татар лицеен, алар хәзер ябылып беттеләр чынлыкта. Ул укыган вакытта анда бер урынга 24-25 кеше керергә телидер ие. Ата-ана балаларын иелеп алып киләдер ие балаларын шунда укытырга. Ни өчен? Чөнки укытуның сыйфаты яхшы иде. Шуңа күрә без татар телен саклап калырга уйласак, үзебездә элитар татар мәктәпләре булдырсак кына, алар рус мәктәпләреннән өстенрәк булса гына, шул вакытта анда татар баласын китерәчәк. Һәм шул вакытта гына без татар телен саклап кала алачакбыз. Мәгариф системасы бик әһәмиятле, ләкин шуннан тыш әле Татарстан эчендә эшлисе эшләр дә бик күп, тел сәясәтен үткәрү буенча. Мәсәлән, безнең галимнәр тикшереп белделәр, Казанда булган вывескаларның 5 проценты гына ике телдә күрсәтелгән. Татар теле фәкать 5 процентта гына язылган вывескаларда. Ә моны дәүләт органнары кая карый? Синдә ике дәүләт теле бар икән, син эшләргә тиешсең нәтиҗәле рәвештә. Шушы бөтен вывескаларда ике телдә дә язылу өстендә. Аның өчен кирәк тел турындагы законнан тыш, шушы закон руслосында хәрәкәт итүче теге подзаконный актлар. Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә син ике телдә язмыйсың икән вывесканы, сиңа штраф. Чабылдатып салып куйсаң штрафны, икенче көнне хуҗа монда чаба башлый һәм язып куя. Бу әйберләр без дә эшләмәгәнбез дә. Шуңа күрә телне тормышка ашыру өчен, реальләштерү өчен 20 елга елларда булган тәҗрибәне дә өйрәнергә кирәк. Шунда булган ялгышларны, ялгышларны кабатламаска тырышырга кирәк. Ә ул таләп итә безнең дәүләт органнарының яңача эшләвен. Шул вакытта гына без татар телен саклап кала алачакбыз һәм аның үсүенә ирешәчәкбез. Шул рәвешчә популярлаштырып буламы? Була. Чөнки сәясәт булырга тиеш, бик нык уйланылган һәм күп кырлы. Менә минем бер аралашканым бар. Бар инде Англиядә өлкә шундый, Уэльс. Валлиецлар яши анда. Аларның бит бер вакытны телләре бөтенләй бетә язды. 25 процент кына валлиялылар, Уэльста яшәүчеләр туган телләрен саклап калды, калганнары инглиз, инглиз теленә күчкәннәр иде. Ләкин бу булды телевидениенең эше көчәю дәверенә кадәр. Телевидение килеп чыгып эше көчәйгәч, валлиецлар әкренләп хәзер телләренә, үз телләренә кайта башладылар һәм нык кына кайттылар. Чынлыкта хәзер анда Уэльс өлкәсендә төп тел валлилар теле. Ягъни телевидение нигезендә дә телне алга сөрергә була. Кызганычка каршы, ул яктан безнең Татарстан яңа гасыр әлләрсә мактанырлык хезмәт алып бармый. Әкренләп рус теле күбәя бара, татар теленә урын әз бирелә. Әле бит ул телдән башка анда алып барган тапшыруларның сыйфаты яхшы булырга тиеш. Сыйфат начар булмаса бит синең анда 100 каналың бар, халык автомат рәвештә күчеп куя башка каналларга. Шуңа күрә татар телен саклау өчен татар телендә сыйфатлы яхшы тапшырулар булырга тиеш. Шул вакытта гына халык аны тыңлый һәм тел сеңә бара. Менә ничек уйлыйсыз, менә хәзер Себер татарлары да да шундый хәрәкәт булды, алар үзләренең телләрен аерым итеп чыгармакчы булалар. Менә бу тикшеренүләрнең нәтиҗәсеме бу, әллә аларда ниндидер теге бүтәнчә караш бармы, әллә алар дөрестән дә үзләрен башка халык дип саныймы? Ну, халыкны исәпкә алу вакытында Себер татарларының Себер татары дип язылган өлеше, ну, бәлки 20-дән бер өлешедер. Бик аз санлы. Калганнар татар дип саный үзен. Бусы бер. Икенчедән, Себер татарларында проблема бар. Чөнки анда диалект, җирле диалект яшәп килә. Ә менә әдәби тел белән җирле, җирле диалект арасында аерма бар. Себер татарлары автоматик рәвештә әдәби телне аңламыйлар. Ә кызганычка каршы, мин әйттем, безнең мәгариф министрлыгы начар эшли дип. Безнең мәгариф министрлыгына күптән кирәк иде шуны дәреслекләр хәзерләргә, җирле диалекттан ничек итеп әкренләп күчәсең әдәби телгә. Бер нәрсә эшләмәгән ул өлкәдә. Шуңа күрә хәзер теге урыс мәктәбенә күчкән саен, анда бит мәктәпләр бетеп бара, татар мәктәпләре. Әдәби телне бетү, белү кими бара. Ә бит җирле диалект яши, халык, халык бар бит анда, халык үзара аралаша, авылларда, шәһәрдә дә үзара сөйләшәләр себер татарлары, себер татар диалектлары яши. Хәзер шуңа күрә әдәби тел югала барган саен себер татарлары уйлый башладылар, үзебезнең диалектта бәлки әдәби телне формалаштырыргадыр, коткарып калу өчен телне чынлыкта. Бу беренчедән ялгыш караш, икенчедән монда төп гаеп аларда түгел, ә бездә, үзебездә. Әгәр дә без менә шундый укыту принципларын эшләсәк һәм кирәкле дәреслекләрне хәзерләсәк, бәлки мондый процесс булмас иде. Ә ул теге без башка халык дип аерып аерылып йөрүчеләр ул 5-6 гына Себердә, чынлыкта. Алар актив эшлиләр һәм бу өлкәдә үз карашларын таратырга тырышалар. Ә төп масса андый карашта тормый. Һәм мин уйлыйм, Себер татарлары теге татарның бер уникаль төркеме булса да, ул ул кадәр үк уникаль түгел, чөнки мишәр диалекты чынлыкта, әгәр дә сез Мордовиягә барсагыз, я Пенза өлкәсенә, ул Себер татарлары диалектыннан әллә нәрсә аерылмый. Шундый ук ераклыкта тора бу ике диалект. Әмма мишәрләр бит берсе дә баш тартырга җыймыйлар әдәби телдән. Себер татарларын да менә исбат итәргә кирәк, шундый ук юнәлештә хәрәкәт итәргә кирәклеген исбат итәргә кирәк аларга. Бу, билгеле, эшләүне таләп итә. Беренче чиратта монда Казан эшләргә тиеш. Шул вакытта барып чыгачак бу әйберләр.